أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Ил көннәребезгә һәр вакыт бәрәкәт, тынычлык, иминлек, гаиләләребезгә бәрәкәт, мәхәббәт, тәннәребезгә бәрәкәт, сәламәтлек, күңелләребезгә Аллаһ Субхана Тәгаләнең нурлары, мәгърифәте булсын. Кылган гамәлләребез ихластан булып, эшләгән эшләребез Аллаһ Субхана Тәгалә риза булырлык дәрәҗәдәге булып, бу дөньяда һәрберебезгә дә Аллаһ Субхана Тәгалә озын-озак гамәл гыйбадәтле бер гомер насыйп итеп, үзе риза булган, үзенең сөеклеләре булган дәрәҗәдә яшәргә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә каршына бер заман фәрештәләр киләләр, фәрештәләргә Аллаһ Субхана Тәгалә: "Күрәсезме, я мәләкләрем, ди, фәрештәләрем, ди, мин дөньяны яраттым, җир йөзен яраттым, һәм бу җир йөзендә кешеләр белән тутырачакмын, кешеләр яшәячәк, ди. Бу дөньяны адәм балалары өчен яраттым, ди. Адәм алейһиссәламны китерәм һәм аның нәселен, зурриятен китерәм, ди. Фәрештәләр, мәләкләр карыйлар да, ул вакытта шушының кебек кечкенә генә бер дөнья, бер җиргә шуның кадәр күп санда аларга Аллаһ Субхана Тәгалә санын белгертә, адәм балалары күпме булачагын. Шуның кадәр санда, шуның кадәр хисапта адәм балалары, кешеләр шуның кадәр сыя торган булачакмы, ди. Я Раббым, диләр. Ничек сыячаксың бу кадәр кешеләр? Шуның кадәр алар күбәү, җир йөзе кечкенә генә, бераз гына, шулай сыярлар микән, ди. Әлбәттә, ди Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Мин аларны чиратлап китерттерәм. Адәм галәйһиссәламнән башлап, кыямәт купканча кадәре берсе китә, берсе кала, берсе туа, берсе китә, берсе туа. Һаман шулай бара, ди. Ягъни тутырам, тутырам, тутырам да, алар урынына яңаны китерәм, тегеләрен бу дөньядан чыгарам. Ягъни үлем дигән төшенчәне яратам, ди Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Һәм үлемне яратып, үлем дигән бер шушы төшенчәне татырга тиеш булалар, ди. Алар, ди, шуның кадәрек, ди, бу мәләкләр, фәрештәләр сорыйлар: "Я Раббым, алар шушы дөньяның үлемне белә торып, ничек яшәячәкләр соң? Менә шушы үлемне белеп, бу дөньяда яшәргә теләмәсләр бит, шулай белеп яшәсеннәр өчен гафләт дигән төшенчәне бирдем, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Гафләт ваемсызлык, йокы. Йокы дигән төшенчә без йоклау түгел, күңел йокысы. Маңгай күзе күрсә дә, күңел күзе күрми торган дәрәҗәдәге, мәсәлән. Менә гафләттә, гафләтсез булган кешеләр, гафләттә булмаган кешеләр, дөньяда ваемсыз булмаган кешеләр Аллаһ Тәгаләгә әнә намаз укыйлар. Аллаһ Тәгалә кушкан гыйбадәтне үтиләр. Гафләттә булганнар нишли? Алар якын да килмиләр. Гафләтсез кеше Аллаһ Тәгалә кушканны үтәргә ашкына, төннәрен торып, әнә намаз мәсьәләсенә килгәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә нәрсә мөрәҗәгать итә? Намазлары белән күз нуры намаз, ди. Намаз ул күз нуры булды. Шуңа күрә кем миңа шушы күз нуры булган намазны укудан тыя, ди. Өмми Гайшә әйткәч, я Аллаһның илчесе, я Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ди, инде бит аякларың яргалап, яргаланып бетте, шешеп бетте намаз укый укый, төннәр буенча укыйсың. Әй Гайшә, әй мөэминнәрнең анасы, ди. Күз нуры булган намаздан кем мине туктата ала, ди. Чөнки ул күз нуры, ул күңелгә рәхәт бирә, ди. Мөэмин мөселманның шундый бер рәхәтлеге бар, гафләттән котылыр өчен. Бер Аллаһ Тәгаләгә әнә ниятләп, рәхәтләндереп тәһарәтләрен алып, рәхәтләндереп намазга баса. Төннәрен торып намазга баса, кулларын күтәреп Аллаһ Субхану Тәгаләгә ялвара: "Я Раббым", ди. Я Раббым, мин синең бер колың. Миңа мин мохтаҗ, син самәтсең, син бер нәрсәгә дә ихтыяҗың юк, мохтаҗ түгелсең син. Ләкин син без булган колларга, үзеңнең колларың булган безгә бөтен мохтаҗ булган, бөтен ихтыяҗларыбызны үтисең. Я Раббым, минем шушы ихтыяҗым бар. Шушы нәрсәгә мохтаҗмын мин. Малга мохтаҗмын, яки сәламәтлеккә мохтаҗмын, яки башка төрле күңел тынычлыгына мохтаҗмын дип Аллаһ Тәгаләгә ялвара. Аллаһ Тәгалә җавап бирә шуңа. Ләкин җавап биргән очракта да Аллаһ Субхану Тәгалә әнә сөйгән колларына Шушы яраткан колларына шушындый бер авырлык белән бирә. Шуның күрсәткече була. Аның кабул ителүе, ягъни догасының кабул ителүе. Бу дөньяда гафләттә булмаганлыгының күрсәткече. Әгәр дә адәм баласы шушы гафләт дигән төшенчә булмаса иде, адәм баласын Аллаһ Тәгалә бирмәгән булса иде, әлбәттә, берникадәр мәсьәләләр аның бик авыр булыр иде. Мәсәлән, ул ашаудан бизәр иде, эчүдән бизәр иде, йокыдан бизәр иде, дәвам итә алмас иде, үзенең тормышын, нәселне дәвам итәр, итә алмас иде. Шушы гафләт булганга күрә. Әгәр дә бер туктаусыз Аллаһ Тәгаләгә зикр, тәсбих, намаз, бер туктаусыз шушындый гамәл, гыйбадәттә бер туктаусыз изге гамәлдә, ягъни шушы кушкан зикр, тәсбихтә генә булса, бер туктаусыз Аллаһ Тәгалә белән генә яшәсә, ашаудан да бизәр иде, йокыдан да бизәр иде һәм инде бу дөньяда калмас иде. Гафләт дигән төшенчәне Аллаһ Субхана Тәгалә нәкъ кирәк кадәр генә биргән. Ләкин сөймәгән бәндәләренә күбрәк иттереп биргән. Сөймәгән бәндәләре кемнәр? Әл-Мисакта җаннарны бар кылгач, бөтенесен каршына бастырып, «Әләсту би раббикум» дип сорагач, «Мин сезнең Раббыгызмы?» дип әйткәч, «Калу бәлә шәһиднә». Әйттеләр бөтен җаннар, әлбәттә, син безнең Раббыбыз. Җир йөзенә тәннәр белән яшәткән вакытта да без сиңа тугры булып калабыз. Аллаһымма, шәһадәт кылабыз диделәр. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтте, араларында яшереп калдырганнары булды. Дөрес сөйләмәүчеләре булды. Ләкин мин аларны шушы дөрес сөйләмәгәнлекләрен үзләренә күрсәтер өчен, үзләренә исбатлар өчен мин нишлим ди Аллаһ Субхана Тәгалә җир йөзенә тән белән рухны берләштереп, шушы җаннарны берләштереп яшәтәм дә, үзләренә үзләре кыямәт мәйданында басып торганда, менә бит сез теге вакытта калу бәлә әйттегез, бәлә шәһиднә, шәһадәт кылабыз. Ләкин шушыны мин сезгә форсат бирдем үтәргә, җир йөзендә шушындый гамәл гыйбадәтләр бар, җир йөзендә шушындый яшәеш бар дип, мин сезгә шушыны белгерткәндә дә сез башта ант иттегез, ләкин шушы антыгызны боздыгыз. Сез алдан ук билгеле идегез, ди Аллаһ Субхана Тәгалә. Ләкин үзегезгә үзегез дәлилләп күрсәтер өчен, миңа сылтамас өчен, мине гаепләмәс өчен, ди Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Шушындый гафләттәге, әнә андый гафләттәге кешеләр нишли? Алар намаз дигән төшенчәне белми. Алар башкасын белми. Алар авырлык килсә дә, әнә нинди бераз авырлык килде исә, алар уфтанып зарлана башлыйлар. Аллаһ Тәгаләдән килгән авырлык һәм шушы Аллаһ Тәгаләдән килгән авырлык өчен Аллаһ Тәгаләнең башка бер мәхлугына, үзенең бармагына шырпы керсә дә, шул шырпыга да чыдый алмыйча, авыртуына чыдый алмыйча, аны да чыгара алмый торган бер зәгыйфь икенче бер Аллаһ Тәгаләнең мәхлугына зарлана башлый. Менә минем тормышым шулай, менә минем тегеләй, менә минем болай. Аллаһ Субхана Тәгалә әнә сөйгән бәндәсенә авырлык бирә. Сөйгәннәре кем? Аллаһ Тәгаләгә һәрдаим гыйбадәттә, намазда булган. Һәрдаим Аллаһ Тәгаләгә ялварган. Намазы да кешегә күрсәтер өчен түгел. Намазны без беләбез, ул Аллаһ Тәгалә белән ике арада бер үзенә күрә яшертен бер сер. Бер сер. Каб каусәйни дәрәҗәсендә бер җәянең ике очы кебек. Җәя. Җәянең ике очы кебек. Ике җәя дәрәҗәсендә түгел, җәянең ике очы, ике ягы кебек. Якынлыкта торасың Аллаһ Тәгаләгә. Каб каусәйни ау әднә. Бәлки тагын да якынрак ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Сер. Шуңа күрә менә шундый кешеләргә, андый сөеклеләргә Аллаһ Субхана Тәгалә күбрәк бирә авырлыкны. Ник соң мин мөселманнарга шундый авырлык бирәсең дигәндә, чөнки Аллаһ Тәгалә аларны сөя. Кул ин кунтум тухиббуналлаһ фаттабигуни. Әйт, я Расулаллаһ. Әгәр дә минем мәхәббәтемә ия буласылары килсә, миңа иярегез дип әйт. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи иярергә куша. Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәте төште исә, ул нишли? Ул вакытта Аллаһ Субхану Тәгалә әнә бер көнләшү дигән төшенчәне куллана алсак, көнләшә, башкаларга игътибар итмәсен, Алла дип әйтсен өчен авыррак хәсрәтен бирә. Алла дип искә төшерсен өчен. Башкаларны искә төшермәсен. Шуңа күрә көнләшүеннән башкаларга мөрәҗәгать итмәсен, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итсен дип шушылай бирә. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә бу дөньяга безне китергән, үлем дигән төшенчәне биргән, авырлык, мусибәт дигән төшенчәләрне биргән, үзенә якынайтыр өчен, үзен истә тотар өчен һәм киләчәктә безне хөрмәткә лаеклы бер урынга Җәннәтел Әгълә дигән җиргә күтәрер өчен Аллаһ Субхана Тәгалә безне шулай хөрмәт иткән. Шуңа күрә һәрдаим Әлхәм белән башлыйбыз, Әлхәмде белән бетерәбез. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгаләгә һәрдаим хәмде сәнә һәм шөкрана кылабыз. Аллаһумма Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.